Хөрмәтле милләттәшләребез, Татарстан Язучылар берлегенең YouTube каналын карап баручы тугры дусларыбыз, тамашачыларыбыз. Инде безнең Яшел камин янында Хәйбәт гайбәт тапшыруларыбызны карап барсагыз, һәм әлбәттә карап барасыз, чөнки сезнең фикерләрегезне без өйрәнәбез, киңәш табыш итешәбез. Ә инде бүгенге тапшыруыбызның үзгә бер төрлелеге бар. Тапшыруларның бер циклы ул безнең арабыздан бик иртә киткән күренекле милләттәшебез, мөхәррир, шагыйрь, әдәбият галиме, тәнкыйтьче Фәиз ага Зөлкәрнәйнең тууына 70 ел тулуга багышлана. Бүгенге кунагым Фәиз ага белән яшьлек елларыннан бирле таныш, дус булып аралашып яшәгән күренекле шагыйребез, мөхәррир, журналист Газинур Морат. Газинур туган, Фәиз ага турында хатирәләрегез белән милләттәшләребез. Фәиз Зөлкәрнәйне мин инде, кем әйтмешли, гомерем буе беләм шикелле. Менә быел санап утырдым. Быел аның белән безнең тәүге кат очрашып очрашуга тулган икән нәкъ 45 ел. Кызганыч, ни аяныч, аның ул дөньядан да 45 яшендә китеп барган булып чыкты бит, санап карасаң. Ничек очраштык без аның белән? Мин беренче курска килгәч, укучылар белән аралашып китәсең бит инде. Бигрәк тә аның каләм тибрәтә торганнар, язганнар белән аралашасың. Менә шунда безнең бүлмәләрдә, Ходай рәхмәте, туры янәшә булды. Фәиз Зөлкәрнәй белән язганнарны күзәтәсе килә. Безнең тулай торакта остаз, дөресен әйткәндә, Фәиз Зөлкәрнәй иде. Без аңа сыгына идек, аның тирәсенә булырга тырыша идек. Бәлки инде ул Газинур бераз гына өлкәнрәк булуы, аның өлкән булуы, өлкән иде ул, өлкән иде, ләкин аның кыяфәтенә карап, болай өлкән кеше итеп без аны тоймый идек. Аның хәтта Фәиз абый дип әйткәнен хәтерләмим, ничек кыен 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 кыенрак иде. Юк, сезнең шикелле яшь әтәчләрне бераз гына сабыр итәргә дә өйрәткәндер. Әлбәттә, әлбәттә. Ну, ул һәр яктан да остаз иде. Остаз иде. Ул безне шактый болай әдәбиятны, шигырьне аңларга безгә шактый сабак бирде ул. Мәрхүм Фәиз белән юлларым һәрвакытта да янәшә барды. Бик еш кына кисеште. Менә бит мин ике генә факт китерәсем килә. 85 елны минем беренче китабым басылып чыкты. Китап Татарстан китап нәшриятында. Әйме. Ул шушы минем беренче китапның мөхәррире иде. Ул әлбәттә бик таләпчән инде мөхәррир буларак, үзең әйтмешли, әдәбият галиме дә. Ул гомумән бик зәвыклы, таләпчән, таләпчән, зәвыклы иде. Мин инде дөрес әйткәндә, бер яктан куансам, аның мөхәррир булуына, икенче яктан сагаеп та куясың. Бу шигырьләр китап булып чыгарга лаек микән, юк микән дип шикләнү һәрвакыт була инде ул. Ул булырга тиеш тә. Иң беренче шуның кулына килеп эләкте минем беренче кулъязмам. Ул миңа калса, миңа ул бик зур ярдәм булды ул. Аннан соң 88 елны минем икенче китабым басылып чыкты. Мин дөньяны тыңлыйм дигән. Һәм Ходайның рәхмәте, менә шушы китапка Фәиз Зөлкәрнәй рецензия язып бастырды Татарстан яшьләре газетасында. Бу инде миңа дөресен әйткәндә канат куйды, ышанычымны арттырды үз-үземә. Яшь чакта, яшьрәк чакта әле ул вакытта әле 30 тулмаган, яшьрәк дип санала алабыз. Менә шушындый минем иҗатта ул күренекле роль уйнады дип саныйм мин Фәиз Зөлкәрнәйне. Аннан соң без аның белән Идел журналын нигезләүдә, аны дөньяга китерүдә бергә-бергә катнаштык, бергә-бергә эшләдек. Ул шулай ук менә безнең. Бик кызык заманнар бит. Бик кызык заманнар. Милли күтәрелеш чорлары. Идел журналы ул вакытта инде ул безнең татарның хәятын, тормышын иң тирәнтен чагылдырган басма булгандыр. Аның Фәиз менә башта ул баш мөхәррир урынбасары булса, аннан соң инде баш мөхәррир булып эшләде Ил журналында. Ул менә бик абруйлы чагында аның хезмәт куйды һәм Идел журналын илгә көнгә танытуда аның роле шиксез бик зур булды. Сүз уңаена гына әйтим, әле Советлар Союзы дигән илебез таркалып бетмәгән һәм андый яшьләр өчен милли журналлар әле ул илдә дә бик сирәк булгандыр. Шулайдыр, шулай, әлбәттә. Вакытсыз Фәизнең дөньядан китеп баруы ул, дөресен әйткәндә, безнең өчен бик зур югалту булды. Ул татар әдәбияты өчен дә бик зур югалту булды. Ул менә әдәбиятны пропагандалау җәһәтеннән дәйме, ул аның бит әдәби тәнкыйть мәкаләләре беркайчан да искәрә торган. Һәм фәлсәфи эсселар, эссе жанрында. Эсселәр инде алар, эсселәр барысы да эсселәр. Эсселәр язды ул. Безнең әдәбият тарихында үзләренең лаеклы урынын алган, әлбәттә, һич тә һичшиксез. Менә ул безгә, менә Ркаилларга, аның энесе, бертуган энесе Ләискә, ул бик нык удар булды инде безгә. Фәизне мәңгелек йортына озатып куйгач, мин күңелем тулып бер шигырь багышладым Мәрсия. Шуны шул шигырьне сезгә укып бирәсем килә. Фәйзел Көнай рухына. Бәетләргә бәет чыгарырлык, чорсыз чорлар килгән чагында мин дә бәет чыгармакчы булдым, сыктамакчы булдым тагын да. Мин дә бәет чыгармакчы булдым. Күккә ашкан кардәш хакында ай күрде дә, кояш алды аны үз янына, Тәңре катына. Мин дә бәет чыгармакчы булдым. Бер юламан егет турында. Еллар түгел, юллар илтә икән, кайтып булмый торган урынга. Еллар түгел, юллар өзә икән, юламанның соңгы сәфәрен, соңгы сәфәр. Фәрештәләр мәллә буташтырган гамәл дәфтәрен. Еллар түгел, юллар кисә икән, соңгы өметне дә шуңарга, юл газабы, гүр газабы диеп, калды хәзер авыр суларга. Чәкештергән идек чәркәләрне, шигырь саулыгына икәүбез, үзебезнең исәнлекне генә истән чыгарганбыз икәнбез. Чәкештергән идек чәркәләрне, болай гына, күңел эчендә, офык ай ягында чал вакыт та керә дә шул шәфәкъ төсенә. Чәкештергән идек чәркәләрне, дөнья белән булдык казалы. Юламанны соңгы сәфәренә озатта киек каз юлы. Мин дә бәет чыгармакчы идем. Сыктымакчы идем тагын да. Бәетләргә бәет чыгарырлык, чорсыз чорлар килгән чагында мин дә бәет чыгармакчы идем. Рәхмәт, Азим.